Наталья Кононенко Донецкий республикасының Горловка бистәсеннән Казанга 5 баласы белән күченергә мәҗбүр була. Сеңлесе Украинада калган, аның белән элемтә юк дип борчыла Наталья. Пока с ней связи у меня нет. Сеңлемнең балалары булмагач, ул йорт җирне карап торам дип калды. Аның белән һаман элемтәгә чыга алмыйм. Безгә Украина хәрбиләре һөҗүм итте. Татарстанда шул кадәр яхшы каршы алдылар. Моны көтмәгәндә идем. Очень хорошо, и отношения очень хорошие, очень. Вообще я не ожидала. Яшь гвардия вәкилләре бүген гуманитар ярдәмне тагын берничә гаиләгә өләште. Аны эшмәкәрләр дә, гади кешеләр дә китерәдиләр. Мөһим әйберләр исемлеге күченергә мәҗбүр булучылардан ниләр кирәк икәнлеген белешкәннән соң төзелә. Запрос якынча менә 10 бүлмәдән килде санаториенда. Булай гомумән алганда барлык менә Татарстанда урнашкан санаторийлардан дагы хәзер инде менә бүгенге көндә запрослар килеп төште. Күпчелеге инде аларга үз киемнәре, аяк киемнәре, курткалар, шундый кирәк-яраклар кирәк. Там страшно. Светлана Бурма Мариуполь шәһәреннән янып беткән өйләр, шартлаулар исенә төшкәч күз яшьләрен чактыеп кала алды ул. Казанга әнисе белән күченгәннәр, улы Тамбов өлкәсенә эвакуацияләнә. Инвалид булганга аңа медицина ярдәме кирәк. Шуңа башка төбәккә туганнарыннан иртәрәк җибәрелгән. Мы обрезали мусорный бак и везли маму на мусорном баке. Без шүп савытын кисеп, җайлаштырып, әнине шунда утыртып бардык. Ул йөри алмый. Өстән снарядлар төшә, ә без чабабыз. Через все вот эти вот булыжники, снаряды, трупы и так далее. Мы уже присмотрели работу. Безгә консервалар заводында эш тәкъдим иттеләр. Шунда урнашачакбыз. Ну, наверное, будем работать. Авыр хәлдә калучыларның бераз булса да кайфын күтәрер өчен волонтерлар концерт әзерләгән. Бүген Санта шифаханәсендә күченергә мәҗбүр булучы 93 кеше яши. Шуларның 24-е балалар. Украинадан килүчеләрнең күбесе туган якларына кире кайтырга ниятли. Хочется, чтобы все было нормально. Игә кайтасы килә әлбәттә, әгәр дә кайтырлык урын калган булса. Бүген узган ярдәм чараларыннан тыш күченеп килергә мәҗбүр булучылар вакытлыча торган урыннарда балалар өчен ял итү бүлмәләре дә булдырылачак. Шуның беренчесе бу атна ахырында Ливадия шифаханәсендә ачылырга тиеш. Гуманитар ярдәм җыю да дәвам итә. Динәк Самдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.